Я очень расстроилась, когда мы потеряли наше здание старое. Но все, что не делается, все к лучшему, наверное, не зря. И вот так вот Казан-чай-бар расширился, и нам все это очень даже нравится. Теперь у нас здание, наше помещение в 5 раз больше, чем был прежний Казан-чай-бар. У нас 9 залов, которые одновременно может проходить здесь 6 мероприятий. Татарстанның һәм Россияның атказанған артисты Салават Фәтхетдинов! Хайырлы күн, хөрмәтле дуслар, хөрмәтле милләттәшләр, Рәла Шавкатович, менә Фарид Фарисович белән сөйләштек тә, Мәскәүгә килеп китә әле ди. Мен дә ярар, килеп китербез ди. Азы җитмәгән бит әле, берәр матур кыз алып килде. Мен әйтәм, ярар. Иркә, шок! Басудагы басаны. Бар. Гел булсын. Әйе. Ну, шын күңелдән туган көне белән котлыйм. Менә һәр вакытта көн саен шуның хәтлек кешеләр агылып ташып торсын сездә. Менә шундый теләктә калам. Һәр вакыт йөзләрегездә нур булсын, илкеннәребез тыныч булсын, калипларыбызда иман нуры булсын, балаларыбызга тәүфик һәм шушы эшләрдә Аллаһ тәлә бәрәкәтен бирсен. Поздравляю, конечно же, Казан-бар с праздником, юбилеем, это уж как вы сами воспринимаете. 5-5, да. Держать марку обязательно. И мы смогли охватить вообще весь мусульманский мир и были во главе угла первыми, в общем, в этой сфере. Спасибо большое. Спасибо огромное вам за такие теплые искренние поздравления, друзья. Этот ресторан «Казан-чай-бар», он был не единственным в Москве, а была сеть по всей Москве, а может в регионах. Желаем развития, мира, здоровья, всех благ. С юбилеем поздравляем вас! В уютное местечко придем еще не раз. Много лет работать вам желаем. Вы лучший «Казан-чай-бар» Москвы. Теперь мы точно это знаем. Килдек беген кунакка. Ашы тәмле, кешеләре ямле, бик рәхәт бөтенебезгә, бездә монда булганга. Будем посещать, будем поддерживать, поэтому поздравляю туган көнегез белән. Матур иттереп, озак-озак гомерләр бергә-бергә рәхәт яшәгез, ямы. Большое спасибо за то, что вы есть, утверждаю устами и твердо верю в это душой.